Dünyanın başına skakildi. Şerefime anlamayayım. Niye dünyasın bu? Beste değil, beste balasın parayı almayın. Mine biz avuldan kelgende әнилер мәктәптә эшлиләр иде. Еллар буе хезмәт хакы алмаган чаклар иде ул. Стипендияны үзегез беләсез, ничә сум булгандыр ул. Менә шушы акчасызлык һәм тагын ул елларның истә калганы урам тулып халыкның менә азатлык яулап йөргән, ниндидер иреккә сусап яңа сулыш ачылган еллары иде. 90 елда көрәш вакытында ул вакытта әзрәк кенә митингларга чыгарга яраган. Без хәзер чыга да алмыйбыз. Шуңа күрә менә ул вакытта алар нәрсә азатлык алган өлешен име хәзер без югалттык. Бәлки тагын да катырак, тырышыбрак эшләргә кирәк булган ул вакытта. Син кияларны тышкырган парада мин менә бу белән пиф-паф итеп 90 еллар бу минем формалашкан вакытлар. Мин 73 елга 90 елларда мин мәктәптә укыдым. Миңа 18 яшь иде. 90 ел. Куркыныч идеме ул? Куркыныч иде. Ул куркыныч иде. Идән чыгарга куркыныч иде. Кыз балага, 18 яшьлек кыз балага. Чөнки мәктәп янына килгәндә дә ул егетләр торалар ике яктан. Ул да сулда, унда. Һәр мизгелне алар сине җылкып алырга мөмкин иде, үзләренә таба, теләсә нәрсә эшләтергә мөмкин иде. Ямсыз сүзләр әйтергә мөмкин иде. Менә шулай итеп шыпырт кына җыелып, күзеңне йомып кирип китә идең мәктәпкә. Мин ул елларны хәтерлим, үземнең баш аша узган. Щебярю! Ну, прикладла, шамущан, блин. Мәхәббәтик баш әйләнде. Әдеге падманы бары да білмәді. Мен аның кебек бер кашанда бер катлы булмаячак. Минемчә, бу елларда без бик күп теләдек һәм көттек. Минемчә, хәзер ниндидер стагнация була. Мин бик күп университетта эшләдем һәм мин күрдем аны студентлар белән. Хәзер яшь кешеләр киләләр һәм алар яшиләр һәм теләмиләр үзгәрешләргә. Перед 3 дня, тем, что я приехал в Казань, я так сидел и мучился, и плакал, и ностальгия была. И как приехал 2 месяца назад, сначала на фестиваль тут посмотреть, или 2,5 месяца назад, тогда пустота была во мне. И я так чувствовал, что это плохо, что у меня пустота. И так понял, что нет, у меня есть время, которое надо перерабатывать. Я тут не был 20 лет. В детстве очень много хорошего случилось, очень много плохого, жестокого. И с этими хорошими и жестокими вещами вместе, я думаю, мы люди, мы так люди. Мы не можем построить идеальный Казань. Мы только внутри в себе можем его построить.